Сәлем дуслар, эфирда иң музыкаль теймә тапшыруы һәм без үзебезнең музыкаль яхшы кәеф белән сезнең белән дә бүлешергә әзер. Мин Рузел Әхмәдиев сезне теймә тапшыруыннан кайнар сәламлыйм. Башлыйк әйдәгез. Biz монда гадәттәгечә музыкаль сорауларга җаваплар эзлибез, ләкин инде минем биремнәрне, минем сорауларны кемдер чикшергә, кемдер аларны белергә тиеш бит. Моның өчен без махсус командаларны чакырабыз. Әйдәгез инде без катнашучылар белән, командалар белән танышабыз. Менә командалар дигәндә менә сизәсезме, ниндидер сулыш, ниндидер яңа сулыш, ниндидер һава алышынган дип әйтимме соң инде студиябызда шул ук кебек, ләкин нәрсәдер яңа. Менә һәрвакыт яңалыкка омтылучы Кәрим Тинчурин театры соңгы арада айрыша яңалыклары бик күп һәм ул артистлар бүген бездә кунакта. Беренче командада Ирек абый, Хафизов Ирек абый, исәнмесез? Сәлам, хәерле көннәр. Ирек абый бүген сезгә ярдәм итәчәк. Сәләтле, талантлы, инглиш ничек була сәләтле, талантлы. Ну, мөһим түгел. Мәгънәсен аңлагансыздыр. Бик мәгънәле, бик күркәм, бик сөйкемле җегетебез, күз тидерәс килми инде. Солтан Шаһиев. Сәлам. Һәм инде сезнең көндәшләрегез бик җитди күренәләр. Сез бер-берегезне ничек атыйсыз? Партнер дип атыйсызмы? Сәхнәдәш дип атыйсызмы? Инде сәхнәдәшләр, партнерлар. Сәхнәдәшләр, Ирек абыйның сәхнәдәше, партнеры, яңа сулышның да яңа сулышы дип әйтик инде. Эдуард Никитин. Сәлам. Һәм Эдуард сиңа ярдәм итәчәк. Оның иң бийек исеме бар, иң бийек исеме. Ул бу бийек исемгә бик озак барды, тырышты һәм ниһаять килеп җитте. Солтан Шаһиевның апасы. Сәлам. Сафина Шаһиева. Командалар белән таныштык, әйдәгез уйныбызны башлыйк. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларыбызга экрандагы рәсемнәргә карап җырны әйтергә кирәк булачак. Яки җырлап бирергә башкаручыны. Инде без иң мөһиме аңларга тиешбез нинди җыр турында сүз барганын. Әзер. Әйдәгез. Сез бик җитди утырасыз. Әйдәгез әзрәк. Белмим. Ирек абый сезгә гомумән килеп сәхнәгә чыгар алдыннан кайбер артистлар сикереп торалар анда, кайбер Монда сикереп торып булмас инде. Сезгә килеп әзрәк массаж ясыйсы килә шул хәтле. Борчылмагыз. Напряженный. Барып торалар, борчылмагыз, барда җиңел, сез белгән җырлар, игътибар экрандагы рәсемнәргә. Бәтәш икән. Юлбарыс, салават күптәре. Эдгар Запаш. Орысланым дип җырлый безнең Хайвахид пьесасында ничек? Хайвахид пьесасында гына түгел. Ансы Хайвахид Гилефрузга дүрт кияүдә дә җырлыйлар Орысланым дип. Һәм безнең Орысланым бер дип җырлый Азали Зиннәт андый җырда бар аның. Юлбарысым Орысланым мые. Татар радиосын тыңлыйсыз? Я бар-бар. Менә искәшеп нидер җыр шундый бар дигән. Менә шул бер дигән истә калган. Бер дигән. Кола бит ул, малай, кола, җимсез әйбер. Юк, әйдәгез монда бераз башка төрлерәк. Бераз мантык, бераз башка төрлерәк әзрәк кенә теге. Ул хәтле үк свежий җырларны белерсез дип без өметләнмәгәндә идек. Шуңа күрә инде бераз искерәкләрен сайладык. Димәк, мен әйтеп киткәнчә Гилефрузга дүрт кияүдән дә түгел. Юк, театр не түгел. Югыйсә әлеге җыр сез хәзер урнашкан һәм яратып өлгергән дип әйтим инде сезнең өчен. Театрда бик еш яңгыраган җыр. Сәхнәдән. Айрыша бер айда. Айрыша Салаватның җәй көне. Салаватның җыры инде бу, димәк. Сез тел төбен бик тиз электр буласыз, Ирек абый. Салаватның Сез дә уйлый аласыз? Ул теге тыштан фикерләсә дә теге сөйләп. Юк, юлбарыс түгел. Менә монда сезгә күбрәк менә бу нигә кешеләргә игътибар итәргә кирәк. Юлбарысны онытыгыз. Монда юлбарыс юк. Бу братья Запашных. Дөрес бит инде? Дөрес әйе. Ага.
Ахырда Эдгар Запашный. Абыйлы энеле. Абыйлы энеле. Шуны әйтергә кирәк. Абыйлы энеле. Менә шунда бөтенесен бергә бәйләсәгез, абыйлы энеле, салават күпере, Күпере юк. салават репертуарынан дигән сүзләр дә чыкты бит инде. Күпере бетсә, Абыйлар. Ахырда бит инде бер генә абый. инесе. Ага. Абый. Салават абый Диләр шунсы күңелсез. Әйдәгез тикшереп карыйк шулма. Яшьләр. Абый. Салават абый. Диләр шунсы күңелсез. Димәк, исәп 1-0. Әфәрин сезгә. Идегез икенче биремне карыйк әле. Тиз шундый. Кайтам әле әйдермешкә. Әйдермешкә кайтам әле. Чишмәгә төшәм әле. Нәрсәсе монда Дөрес әйттеме? әйдермеш? Кайсысымы? Элдермеш. Элдермеш бит. Шулай бит. Шул. Молодец! Минем сорау бар, балалар, сез бу спектакльне караганыз бармы? Спектакльне юк, әмма минем китабын укыганым бар, мультфильмын караганым бар, җыр ишеткәнем бар. Ну, җыр анда яңгырамы инде? Җыр аерым, тормыш белән яши. Бергә бер. Ну инде. Ничек кенә булса да алдан без музыканы тыңларга тиеш дөрес җавапны ихтибар. Yo, не өчен сорадым, теге карадыгызмы дип. Нене, спектакльне чөнки бит инде ул бит инде күптән репертуарда юк. Хәтта без өлгермәдек аны сәхнәдә карарга. Мин өлгердем. Сез өлгердегез, Эдуард. Юк, мен Юк, өлгермәдем. Видеоязмалардан гына. Видео язмасын гына карадык, әлбәттә. Димәк, исәп 1-1. Игътибар, киләсе бирем. Идегез? Әйдә. Идегез? Икебез. Әйдә. 2-3. Нәрсә? Гомер үтә. Нигә үтә? Йомрагым. Сүтә. Мутешлеккә. Шул инде. Шул инде. Ну, монда бик күп вариантлар күрдек. Нәрсәгә дә дисәгез дә без кабул итергән. Гомерләр үтә икән ул, үтә дә китә икән. Гомерем шулай узармы? Ну, анда бераз башка төрләр булыр. Әйдәгез тикшереп карыйк. Игътибар, дөрес җавап. Янып калыйк. Бу тормышта игелекле эзләп салыйк. Әфәрин. Иң ни җирдәме бу җирдә Янып калды. Эдуард, син бит күптән түгел генә театрда. Юк, 7-нче сезон. 7-нче ел. 7-нче ел. 7-нче ел. Ничә яшьтә килдең? Так, миңа 20 яшь инде. 20. 19-20 шул 20 яшь. Син алайса күчешне сиздең инде барыбер бит. Ничек менә күченү, гребитин анда теге бөтен әйберләрне җыя башлыйсың. Әлбәттә, һәрбер күченү ул ниндидер, менә белмим, ниндидер вакыйга, стресс, шуңа карамастан инде без ничектер безнең инде кайсы бер артистлар анда репетицияларны уздыра башладылар. Шуңа күрә аларның сөйләмнәре буенча безне ничектер җылыта башладылар. Монда тегеләй дип аңлата башладылар. Шуңа күрә күченү процессы бик теге авыр булмады. Миңа, шәхсән миңа. Ирек абыйга киресенчә ничектер булган өлкәнрекләр бит инде әйтәләр бит теге олырак үсемлекне күчереп утырткач китмәскә дә мөмкин. Мин бу бинада 32 ел булдым. Сезләр ул заман. Менә бу бинада 32 ел. Менә бу. Без теге тамашачылар бит аңламыйлар. Без бит менә бу тинчеринеге бинасы менә бинасында. Әлбәттә күченү җиңел булды дип әйтеп булмый. 32 ел. Хатирәләр. Һәм инде безгә тәкъдим иткәчтен шәһәрнең үзәгендә күченү Эдуард әйтмешли ничектер бер әкрен генә уй-җай белән кирип кителде, чөнки бу театрда барлык хезмәткәрләр
тегендә төшеп утырдылар да театрның кайсы гына тишегенә керсәң дә анда безнең хезмәткәрләр. Теге чит ят кеше булмагач, без үзебезнең театрда йөргән шикелле булды. Ерак араларны якын итеп, тиз генә килеп җиттек, менә бүген студиядә утырабыз. Дөрес, матур дөрес биләсез. Димәк, ну, ни дисәң дә бу тур тәмам һәм аларның өстенлеге белән тәмамланды. Тур, ирга, тур гына тәмамланды. Әле тагын ике тур бар. Вакытыгыз бар. Юк, олы кеше, мин шуңа күрә теге. Олы кеше дип угал калмайды. 32 ел шул бер бинада гына мин шуңа күрә теге. Алдан борчылмагыз, әле тагын ике турыгыз бар. Йөрәк өенәгә тотмасын тагын. Икенче тур орттан алга дип атала. Хәзер инде без сезгә командалар әйләндерелеп чыгарылган җырларны тыңлатачакбыз һәм инде сезгә шул әйләндерелгән җырларны танып, белеп, төймәгә басып, җавап биреп, бездән 1 балл алырга кирәк булачак. Без Шулай ук моны. Без әзер. Сез әле бер дулкында Без дә бер дулкында. Дөресен әйткәндә теге ничек дип әйтим инде. Ябыгып өлкәнәйеп киткән дип әйтим без Султан. Инде өлкәнәйеп. Ярый, димәк, аңлагансыздыр дип уйлыйм. Монда да без гадәтләнгән җырлар түгел, ләкин без өйрәнгән, без яраткан җырлар да булырга мөмкин инде менә бераз үзгәрәк. Әйдәгез, тыңлап карыйк беренче биремне. Ай басылды. Әйдәсен. Yok ederiz. Duyuyorum. Ясыйфа. Yok yapıyorum. Кайтам әле элдермешкә. Кайтам әле элдермешкә. Жеңіл болар еді. Yok. Җиңел дип уйлыйсыз. Yok. Eldirmiş түгел. Кабатланмасмы? Элдермеш булды бит. Элдермеш булды бит. Иә. Инде шулай дип утырам, мен әйтәм, Элдермешне икенче тапкырга куймаслар инде. Бу бит инде мен әйтәм, бик серьезный. Бәлки бу тар өчен безне. Безме? Без серьезно тапшырымы? Киттегез. Куштырдаклар Без серьезно тапшырым. Булай сәхнәдән дә килдергәнегез зикер кабый. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйк. Элдермешкә кайтам әле. Çişmeye düşem. Бәшер белән 2 аш калдылар. Ne işisin indi? Tırmış şunda Yok, bulaş. burası bile emin oldum. Ha? Burası bile emin oldum. Siz de aldınız, siz de aldınız. Barsı da kadil beyt. Yaxşı. Aydagız. Adil. Ha? Adil. Emin işe gittim. Adil değil mi? Adel de beyttim. Bu senin birinci mehbet. Beylenmeyin şu kadilge. Aydagız kilesi birimini tınlap var ikinci birim. Öyle seyitleri gerektirince. Kim икәнен башылды бугай бит. Аны беләбез инде без аны. Aydagız. Салават Заки икәнен беләбез. Ну менә җырын ишкә төшерә алмыйбыз. Ну, иң мәшһүр җырларның берсе бит инде. Монда Салкын чәй? шул итә. Дөрес җавапны тыңлык әйтәгез. Min sizning Siz komandangizning biləsiz mi? Rəhmət. Mənə Eduard Taba aytdı. Ayda riskniyom. Mən aytım нәрсә? Aytdı. Bir soğan şeydi. Mən aytım. Көтіп тұрабыз. Споддались. Bir bal sizге. Рәхмәт. Рәхмәт. Матур сөйләүләре Зурлаганыгыз өчен. Матур сүзләрегезне матур сөйләйсезләр. Эшегезне генә. Мин аңладым сезнең
командаңыздың проблемасы нәрседе? Мәселе. Сіз біздің топшыруны бик мәғінәлі деп ойлайсыз бұғай. Бик тирен топшыру деп ойлайсыз бұғай. Шуға көре зор, тирен. Төптен іздемеңіз керек. Төптен ізлеп, ақтарып, нәрседер анда ойлайсыз. Йо, алай түгел. Яқшы. Түрлесі болырған. Ансы да, мұнсы да, міне шулай. Бұталы бітті бейт ана дүниясы да. Есеп, бірге бір. Келесі бірім, иқтибар. Ну. Айялла. Хамай. Шол. Ничек сен күшетесің ана? Ничек сен күшетесің? Меңа бір шей ома тұр жүрді. Шексіз. Кім бола? Хамай. Да. Сіз де білесіз? Сіз бейтін етігі. Әйдәгіз тыңлайбыз. Сіз тыңлайбыз. Иқтибар. Кім бола? Бұл хамай. Әфәрин. Икіге бір. Әліге турда ғына. Біздің келесі бірім. Айдарғалиевтің қызыл ромашкалар түгіл ме? Почти. Ромашкалар түгіл. Қызыл. Айдарғалиевтің қызыл Мен шиелер түгіл. Yok, қызыл түгіл. Олмалар. Yok, қызыл түгіл. Айдар Ғалимов. Әйе. Айдагіз. Міне елғаға, мұнда көпір. Ағиден. Һәм теге яқта розалар да үсә, ромашкалар да үсә, бөтенесе үсә. Ләкин анда ничектер барырга кирәк. Мәсәлән, көпір аша. Ул көпір бит ясалмаган, аны ясарга кирәк. Безне бутыйлар. Yok, bu tamam buluşurga тырышам. Бақ, бұлатлар түгіл ішінде. Айдар Ғалимов. Әйе. Шул ук схема. Иң популяр жер. Әне қол көтерәйлер ешлер. Хәзер. Ешлер тезірек оңна болды, Рәмис Сеймет. Подождите, с ними закончи, Бітті. Біз әне тауым. Тиешек мен инде менен. Дияшексіз инде. Айдар Ғалимовның қаралы бек Көпір салығыз инде яққа. Қарағыз әлі. Мына осаттың ешіме түшінді қай. Тик-так, Бұла бит шулай. тик-так. Ярар, біз риза ештер. Ярар, сіздің қайыр Ұзақ күттірмейбіз. Көпір салып болмады. Алай дұрыс болмады. Күттіріп отыру дұрыс болмас ол. Бір жер бар, көпір салып. Мен ышанам. Жауап береміз? Қойсыңыз. Әйе. Сен менің жанымның яртысы, яшисің жүрегім турында. Себі барысы Көз алдыма да келмеді. Тіліме де келмеді. Ezgine. Ләктік ме? Ләктік ме? Қазір біләбіз, ен текшірге керек. Едегі текшірәбіз. Онсы да сізге кейті, әлігі балда сізге кейті. Үшке бір болды енді. Сіз, Ирек абай, сіздің прическасы міне неге ұқшаған. Неге? Айдар абайны қана. Бір қошын бұтаған арек сіздің? Жоқ. Ярар. Демек, ішке бір. Келесі, сыңғы әлігі тұрда берім. Иқтибар. Илхам Абиш Шакировтың Шығасың мұ қаршы алырға? Жоқ, анды репертуар түгел. сақыраларға Сымы қаршы алырға Айтқан шақта сарман бойларына шығарсың Заңғы қарыға Қарышын таштап бірге Шығарсың қаршы алырға
Дөрес җавапны тыңлап үтик. Ничек шундай иске язма булуына карамастан шулай менә ничектер. Ямаша Бик шәп инструментал. Иске шмат. Чөнки ул бик матур татар халкының алтын тавышы. Әле хәзер бит нидә бар теге илкегә кайту тенденциясе менә теге пластинкалардагы нидәрне, язмаларны не копировать итәсезме? Исәп эшкә ике һәм без киләсе турга күчәбез. Ишенче тур кем турында җырлыйбыз дип атала. Дөресен генә әйткәндә, нәрсәгә генә җырлар багышламыйлар хәзер. Без менә әлеге җырларны багышларга лаек шәхесләргә җырлар яздык. Ну, җыр дип әйтү тартып сузып кына инде. Ләкин менә чынында бөек шәхесләребезгә җырлар рэп рәвешендә булса да язылды һәм шул рэпны хәзер Яңгыратабыз. Сезгә хәзер тыңларга туры киләчәк әле иң аянышы. Язуын язырбыз, аны бит әле тыңлыйсы бар. Иң мөһиме сезгә нәрсә турында җырлаганга, дөресрәк кем турында җырлаганга игътибар итәргә кирәк булыр. Ниндидер фактлар сезгә әлеге шәхесне белергә ярдәм итәчәк. Әзерме? Әзер. Әйдәгез алайса башлап карыйк. Декабрьдә Авсала Нурислам абый кызы балачактан сыкландыра аның һәрчак көлеш йөзе. Менә дигән актер бит ул актриса булыр дөресрәк тамашачы мәхәббәт. Резида Нурисламовна Саляхова. Резида Нурисламовна Саляхова, Артем дигән иредә бар керәшен ахыры шунда, тормышта да сәхнәдә дә ул бит һәрчак янында. Инде Резида Нурислам кызы Саляхова кыш башында туган һәм без яраткан һәм караган. Исәп 1-0. Киләсе шәхес. Меланхолия biraz. Лирика. Барлык начар геройларны аннан уйнаталар ахры. Үзе була яхшы егет, начар түгел ахры. Гади генә артист түгел, журналистта бераз гына. Шул һөнәре өчен генә бигрәк иртә уяна. Иртә белән чәй эчәләр, кичен гримын сылыйдыр. Әйдәгез. Алмаз Гараевна. Иртә белән şeyler эчәр. Үтерәме мине моны ишетсә? Рустам, сез моны ишетмәдегез. Син моны ишетмәдең. Алмаз син ишеттең. Ну шуны да Алмазга да бик күп начар геройлар эләгән. Нигәдер шундый әйбәт кеше бит. Рустам Гайзуллин. Рөстәм әфәнде Гайзуллин. Исәп 1-1. Нинди матур кеше икән. Соңгы бирәм. Әлеге турда соңгы бирәм. Һәм инде гомумән уйныбызда соңгы бирәм. Мин бик күп монда текст яздым, әйме? Сез белмәссездер дип ышанып. Шуңа күрә игътибар белән тыңлагыз. Бу бит тегене. Без тебя нет, лечу к тебе словно камень. Ну шулайрак инде. Әйдәгез. Пенза якларында туа һәм укырга килә. Мөхәммәдиядә укый тик озак түгел. Аннан бик тиз куыла ул алдынгы карашлар өчен ул чакта ук чамалаган әйтелгән сүзләрнең көчен китеп. Карим ага Тинчурин. Ничек? Карим ага Тинчурин. Сез бүтін 86 кешенең исемен беләсезме? Мөхәммәдиядән куылган. Юк, брат, Пенза өлкәсеннән булгач, ялгышмасам, таракан. Менә бу очракта мин Эдуардны булдырып әйтер идем. Мин Эдуард
Tüptenirek kazındı. Emin tapşırı ciddi tugul digeçtin bir üstüne kaldım. Şunun bilesin benim fikrimde botanırsın gayble. Yo, Emin tapşırı başlısında hastadır kazırga diyetlegen idim. Eduard yaşlar ciddi şuna göre iyirek olup kaldılar. Osqa sketizm diteler. Мен biz Молодец. Yo, mine bundan dürüsüngene aytkanda bik tez şamalarsiz deb o'ylamag'an ham. Kitaptan bu o'rnida qo'ravulchi bo'lib ishlaydi әле ул. Mana sen aytmasam fakt bosh milarim әллә нишли o'qituvchi bo'lib keta qobat kela Qozonga кинәт bosh bo'lib ta qo'ya sayohatchi teatrga. Шәптәйме? Шәп. Сәяхәтче театр. Сәяр бит инде. Сәяхәтче дип тәрҗемә ителә. Ул актер да, драматург да, режиссер да ичмасам бигрәк күп кырлы шәхес бит бер утырып уйласаң Мәскәү, Самара, Ырындур, Ташкентта да эшләп ала. Ташкентта эшләп ала. Тик андый шәхесне канәт сагына үзе башкала. Сәйдәшев иң якын дусты, иҗади дуэт диярсең. Ул дуэтның уңышларын бүген дә син күрәсең. Совет өчен яшәсә дә, Совет кызганмый аны. Бик күп гениаль кешеләр күп, репрессия кырган. Hem biz özümüzden Kerim Ağa'nın büyük işimen yürütüşü meşhur tiyatrodan onun onukları olarak geldik. İskitkiç motor tapşırığımızga hem bizim oluk şahsımızga şunday motor yollar yazganınız için bir zor Бик rahmet. зур рәхмәт сезгә. Biz bunu zor ittirip, pечать etip, sizin Verirsiniz. divarınızga ramka koyup verip koyabız. Жеңүүчүлөргө келгенде бүгүн нәтиже булырга тийиш бит инде. Һичшиксиз де biz рәхмәт әйтәбез сезгә килгәнегез өчен. Әйбәт уйнадыгыз. Özümüzden kündeşlerimizge kul şamamız. Әлбәттә, һичшиксиз күп көндәш түгел инде, нишлисең? Юк инде. Партнер, сәхнәдәш, кулдаш һәм башкасы. Өметле яшьләр дип әйтик. Өметле яшьләр Кәрим Тинчуринне белгәч инде бик сыгылмалы яшьләр үзгәрешләргә тиз генә яраклашучан яшьләр. Фәрин сезгә, сез бүген тапшырыгыбызның җиңүчесе, біз сезгә алтын тимә бирә китәр идек. Ура! Котлыйбыз сезне өчен. Шақашты тыйме юк. Алтын тимә базарда. Тыйме, тыйме. Безнең джинглыбыз бар, дуслар. Әйдә біз сезнең белән саубуллашабыз һәм киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз. Хуш, хуш, Сау пока-пока. булыгыз. Хуш, хуш.